Садовый шәхси йортлардан торучы бистә Екатеринбургның Орджоникидзе районында урнашкан татарлар биредә халыкның 35%-ын тәшкил итә. Бистә аша пошмага коючы Балтым елгасы ага. Шулай ук биредә берничә бакчачылар кишәрлеге дә бар. Илсияр Биккулованың бакчасы да монда. 4 суды җирдә ни генә үсми, кишер, кәбестә, алмагачлар дисеңме, теплицасында әле дә кыярлары яшелләнә, помидорлары кызара. Ну, җиребез бәләкәй, конечно, 4 сотый гына җиребез бар. Шулай булса да, тырышам инде, әз булса да, шөгендер, кишер, бәрәңге дә утырткан булам, 1-2 бидрә, кыяр, менә теплицам бар бәләкәй генә 4 метр. Аллага шөкер, җитә үзебезгә. Җәй көне бер нәрсә дә сатып алган юк. Зелень үстерәбез инде, җиләкле дә бар, әз генә булса да, кәбестә, кишер шулай иттереп, яшәргә тырышып ятабыз инде. 2018 елда татарлар үзләрен бөтен тирә-якка ишеттерде. Бистәдә җирле ансамбль кызлары тырышлыгы белән беренче тапкыр Сабан туй узды. Быел бик шатланып шушы Сабанды әзерләбез инде. Ләйсән дигән группа ачлык үзебез менә быел гына мартта шуңа җырга да йөрибез хәзер. Килсәгә чыккач эшебез булмагач, бакчада да эшләбез, монда да йөрибез, тырышабыз шулай эшләп йөрүгә. Саусыз бәйрәмнәрегез котлы булсын. Садовыйда яшәүче хатын-кызлар Екатеринбургта узучы төрле татар чараларының үзәгендә татар аш-су көннәре, күргәзмәләр дисеңме, Урал сандугачы төбәгара җыр конкурсында да берничә тапкыр катнашалар. Үз бистәләрендә Корбан бәйрәмен уздыруны традициягә кертеп җибәргәннәр. Әлегә җирле ашханәдә генә Садовыйда мәчет ачу бу алдагы планнары. Без җыелышып, без ислам диненә бар кешене дә өйрәтергә тырышабыз. Безнең әби-бабайларыбыздан калган гореф-гадәтләрне күрсәтергә тырышабыз. Менә шулай бер-беребез белән без танышып, мөселман дине буенча без барыбыз да туганнарбыз. Шушы туганлыкны ныгытырга тырышабыз. Ансамбль җитәкчесе Флорида Вильданова концерт костюмнарын ул үзе уйлап таба һәм тегә. Флорида Фәйзелгаян кызының осталыкларын сана бетергесез. Шигә бизи дә әле. Флорида Вильданованың йорты җирле Ләйсән татар-башкорт ансамбле вәкилләренең яраткан урыны. Традиция буенча мондый очрашулар милли ризыклардан башка узмый, биредә рецептлар белән дә бүлешә алар, хәл-әхвәлләр дә, бистәдәге соңгы яңалыклар да барлана. Безгә бу гаилә бик ошай, бик тәртипле, бик акыллылар. Без шулай иптәше Зинфир аркасында менә шулай җыелышабыз. Бик күркәм өстәлләр җыябыз, шулай атнасына бер җыелышырга тырышабыз. Ләйсән ансамбле вәкилләре узган гасырның тормышка актив карашлы комсомоллары. Бүген дә шундый хурыкталар. Бу Ләйсән ансамбле бит инде күптән түгел генә шулай итеп оешып эшли башлады. Гомумән менә күңелнең бертөрле ашкынуы, теләк, җыеласы килү, җырлыйсы килү, тормыш мәшәкатьләрен каядыр артта онытып калдыру һәм менә шушы теләк бер кашан да югалмасын иде. Ул гомумән яшәү көчен арттыра торган әйбер. Гөлия Садыкова, Әлфия Габдишева, татарлар, Свердлау өлкәсе.